Ураза айы чыннан да гүзәл айдыр. Һәркем уразасы өчен бүләген алыр. Һәр мөэмин дә моңа шатмы икән? Әллә борчыламы аның бездән китүенә? Бу айда безгә ураза тоту фарыздыр. Аллаһ тыйганнардан читләшү дөрестер. Ул айның хакын һәм өстенлеген белгәннәр, ураза тотканнар, ахирәттә әҗерен алыр. Сүзләрен мәрхәмәтле Аллаһ исеме белән башлап, дин юлыннан туры атлаучы саф калепләр генә Расулебез Мөхәммәд янында җәннәттә булыр. Сөләйман бин Дауд әс-Саксини әйтте: Аллаһның Расуле, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе ирешсен, Рамазан айы җиткәч, айның беренче көненнән алып соңгы көненә кадәр җәннәт капкалары ачылыр, тәмуг капкалары ябылыр. Бу айда шулай ук шайтаннар гаскәрләре зинҗирларга богауланыр һәм Аллаһ Тәгалә һәр юлы авыз ачканда гафу ителгән 600 мең колын уттан чыгарыр. Ә фәрештә һәр төндә әйтер: И гаделсезлек кылучы, туктап бу... Ә фәрештә һәр төндә әйтер: И гаделсезлек кылучы, туктат бу гамәлеңне. И изге гамәлләр кылучы, ул эшләреңне дәвам ит дияр. Менә шулай беренче көннән алып ахыргы көнгә кадәр дәвам итәр. Менә шулай беренче көннән алып ахыргы көнгә кадәр дәвам итәр, дип әйткәнне Ибн Гомәрдән, Аллаһ аннан разый булсын, үзенең иснады белән мөгтәбәр имам Шейх Хисамеддин Әбел-Мугин, Аллаһ аңа мәрхәмәтле булсын, аннан мөгтәбәр имам Шейх Остаз Хамид бин Идрис, Аллаһ аңа мәрхәмәтле булсын, күчереп безгә җиткерделәр. Фақих, Аллаһ аннан разый булсын, әйтте: Расулнең, Аллаһның аңа салаваты... Фақих, Аллаһ аннан разый булсын, әйтте: Расулнең, Аллаһның аңа салаваты ирешсен, җәннәт капкалары ачыла дигән сүзләре буйсыну һәм тәүфыйк капкалары ачыла дигәнне аңлата. Тәмуг капкалары ябыла, ягъни гөнаһлар кылу тыела, чөнки җәннәт капкалары ул буйсыну, ә тәмуг капкалары гөнаһлар. Пәйгамбәрнең, Аллаһның аңа сәламе ирешсен, шуңа охшаш әйткән сүзләре дә бар: Минем каберем белән минбарым арасында җәннәт бакчасы. Тәмуг капкасының ябылуы дигән сүзләр кешеләрнең Аллаһка итагать итүләре аша гөнаһлы гамәлләрдән тыелуларын, җәннәт капкасын ачуларын аңлата. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу эшләре өчен үзе аларга җәннәт капкаларын ача. Шайтан гаскәренә бугаулар салына. Бу сүзләрнең мәгънәсе шул: Аллаһ Тәгалә кешеләрне шайтаннар кыткысы белән эшләнгән гөнаһлардан гафу итә. Шул рәвешле шайтаннар богауланган кебек була.